Ә хәзер барсы хакында да тулырак. Рәсми хәбәрдән башлыйбыз. Бу атнада Саба муниципаль район советының чираттагы утырышы булып узды. Утырыш эшенә күчкәнче иңелек Саба муниципаль районы башлыгы Рәис Миннеханов бер төркем алдыңгыларга хөкүмәт бүләкләре тапшырды. Алар арасында хезмәт ветераны Рәхимҗан Хөсәенов, Татавтодорның Саба филиалы мастеры Илнур Сабуров, финанс бюджет палатасының бүлек начальнигы Гөлнара Захидуллина, яшен җаваплыгы шикләнгән җәмгыятенең баш бухгалтеры Гөлсу Закирова, Кибәче авыл җирлеге баш бухгалтеры Миләүшә Сиражиева, Су кулланучылар җәмгыяте идарәсе рәисе Әлфизә Исламова бар. Аннары район советы утырышы үзенең эшен башлады. Беренче көн тәртибе буенча сүз финанс бюджет палатасы рәисе Шамсун Сунгатовка бирелде. Ул депутатларны беренче укылышта 2024 һәм 2025-2026 елларның планчырына Татарстан Республикасы Саба муниципаль районы бюджеты проекты белән таныштырды. Депутатлар проектны бер тавыштан хуплады. Икенче көн тәртибе буенча Саба муниципаль район башлыгының коррупциягә һәм террорчылыкка каршы көрәш буенча ярдәмчесе Азат Халиловка сүз бирелде. Азат Илхам улы депутатка җирле үз идарәнең сайлап куелган органы әгъзасына, җирле үз идарәнең сайлап куелган вазифаи затына үз керемнәре, чыгымнары, мөлкәте һәм мөлкәти характердагы йөкләмәләре турында, шулай ук үз хатынының, иренең һәм хатынының, иренең балик булмаган балаларының керемнәре, чыгымнары, мөлкәте һәм мөлкәти характердагы йөкләмәләре турында мәгълүматлар артык мөһим булмаган очракта дөрес булмаган яки тулы булмаган мәгълүматлар биргән өчен җаваплылык чараларын куллану тәртибе хакында сөйләде. Карар нигез итеп алынды, шуның белән утырыш үзенең эшен төгәлләде.